Қаршалығыз. Әйдаш Ояртның алып барушысы Руслан Харисов. Xayrli kеш, qadrli tomoshachi, xayrli kеш televizor qarovchilar. Esenmisiz? Nihoyat bugun final. Sezonni biz 20 komanda bilan ochdik. Tek 6-si gina bugun chempion ismini loyiq bo'lish uchun yarashacak. Aydagiz komandalar bilan tanishib ketik. Bugungi finalda qatnashchilar Oqtanishdan Namakay komandasi, To'qay rayoni To'qay jiyilma komandasi, Girashinlar jiyilma komandasi, Madaniyat xizmatkorlari hunariy birligining Prof Kamit komandasi, Yorshollidan Chilni Broller komandasi, Zay rayoni Zay Abisi Kven komandasi. Komandalar bilan tanishdik, hozir endi jurilar bilan tanishirga kerak. Kim bugungi finalni, bugungi o'yinni bayali? Jurida bugun Tatar estradasining eng kuchli romantigi Ilnaz Safiullin. Ресейдің һәм Татарстанның халық артисты, профессор Венера Ахатовна Ганеева. Исәнмесез. Тәртип радиосы бош продюсері Ойва Садыров. Татарстанның халық, Башқұртстанның от қазанған артисты Жәвид Шакиров. Татарстан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы Ашық акционерлік жәмғияты генераль директоры Аминов Ильшат Юнусович. Бүгінгі финал 4 бәйгеден тұра. Сәлемлеу, импровизация, видео бәйге һәм йылдызлы музыкаль номер. Қағидалар шундай ук. Ушаса елмая тұрған смайл, ушамаса мұңсу. Жюри әзір, зал әзір. Телевизор қараушылар әзір деп үмітләнем. Демәк, ойынны башлап жіберсек те була. Ғадаттагыша командаларға шундай сүзләрне әйтәм. Командалар, біз булдырабыз. Сәлемлеу бәйгесін әлбәттә башлый Girashinlar jiyilma komandасы. Қаршы алығыз. Я Аллах, Girashinlar finalda. Алар безнең хәер фатихада. Үзләрен сәхнәгә чакырыйк. Аларга әйбәттә алкышлыйк. Егетләр, сіз нишлисез? То шара кызлар чыгарасыз, то әбиләр. Бүген бит финал. Ник без ишеткәнек быел әбиләр җиңәргә тиеш дип. Шуңа күрә подстраховались. И вообще, бөтен җирдә наймок әбиләр җиңәргә тиеш дигән. Менә бүген хәтта метрода барам һәм ишетәм. Шулай булгач, әбекәйләр, смайлик күрсәткәндә чыгырсыз. Рәхмәт сезгә.
Дуслар, қарағыз әлі бүгін журидә кім отыра? Бу кеше бит бәлеш кебек зур бәйрәмнәрдә генә чыга. Илшат Юнусович, исәнмесез? Қаралы Дима, сен һәр уен сайын көрәшеннәр турында җыр җырлыйдың. Бүген җырламыйсыңмы ни? Мен өзім дә буталдым бит инде. Кыш көне мин бәкегә чумам. Корбанда сарык чалам. Кем мин? Урысмы әллә, татармы әллә? Бер шайтанмы аңламыйм мин урыс. Дип әйтергә теләмим, тик татар дип тә әйтә алмыйм. Ярар, Дима. Борчылма, хәзер кәефеңне күтәрәбез без синең. Китә! Күз алдына китерегез. Беренче керәшенчә барбершоп. Арумы сез? Ару, Башыгызны юабызмы? әлбәттә. Так, шампунь. Әнә судырыз креслоға. Хөрмәтле дуслар, сезон башында менә шундый сорау туган иде. Игътибар экранга. Нигә быел сабалар килә алмады икән? Бар. Финалда кушылачаклар. Президент сказал, президент сделал. Каршы алыгыз, саба егетләре. Хәерле кич, дуслар, сәхнәдә сабалар. Без сезонда уйнамадык, сразу финалга килдек. Сизгәнсездер. Все нормально, борчылмагыз. Жюриләрне предупредил. Егетләр, кемнәр пасхага кайта? Син бит татар малае, син нәрсә андый группаларда утырасың? Крещение, общение. Менә шушы бүлекне Илшат Юнусовичка миннән дип тапшыр. Только смотри аны, миннән диген. Атуана бер юлы Кадыровка салават арткыла 10 миллионлык араб атын җибәргән идем. Теге биргән, менә сезгә миннән колхоз аты дип. Аңладыңмы? Аңладым. Давай. Илшат Юнусович, миннән күчтәнәш. Какой миннән? Какой миннән? Мин сиңа нәрсә дидем? Миннән дидемме? Миннән дидем бит. Ну все, давай, кайтыгыз өйегезгә, әгәрҗегә давай. Рустам Нургалиевич, без бит сабадан. Әгәрҗедән сез, әгәрҗедән, давай, пока. Юк инде, юк, дуслар. Кем инде керәшеннәргә икенче ел рәттән чемпионствоны бирсен. Безгә монда Ходай булышса гына. Ходаем, гафу ит мине. Булыш инде безгә чемпион калырга. Егетләр, була ди. Кая әле синең буең үсмәгән бит. Кай әле, сез бит тәгәрәт алмаган. Димәк, җиңәбез. Сезнең белән Крашеннәр җыелма командасы иде. Рәхмәт, дуслар. Көрәшеннәр, алкышлыйбыз, дуслар. Бик шәп башладылар концертыбызны. Хәзер инде барлык карашлар жюри әгъзаларына юнәлтелгән. Шатабы елмая, Җавит абый, Айваз. Барысы да елмая торган смайл күтәрделәр. Финал уенының искиткеч матур дәртле башы. Ахыргы җырыгыз вообще ошады. Молодцы. Тоныды бугай, тоныды. Финал ничек башланырга тиеш дигән сорауга җавапны күрсәттеләр үзләренең уеннары белән Крашеннәр командасы. Һәм бик зур өмет гомум менә безнең уеныбыз да нәкъ та шулай дәвам итер һәм ахырына барып җитер дигән.
Амин. Аминов. Рәхмәт, бик шат. Миңа да бик шады. Уйлап отырам, моны күрсәтергә буламы, юкмы? Аңламыйм пока. Ярый, хәзер уйлармын. Рәхмәт. Молодцы, җегетләр. Рәхмәт, керәшеннәр, алкышлыйбыз, озатабыз. Рәхмәт, егетләр, кызлар. Уйыныбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә Тукай районы җыелма командасы. Нәрсә зал, сез әзерме? Алкышлар бирегез! Тукайлар финалда, шығыш ясый залда. Халыклар дуслыгы йорты безнең өчен бомба. Бездә яңа форма, сездә сорау бармы? Сорауларыгыз булмаса, китик әйдә алга. Без шаяртта, без шаяртата, без шаяртта. Тукайлар шаярта. Без шаяртта, без шаяртата, без шаяртта. Тукайлар шаярта! Карагыз әле, егетләр, кызлар. Теге гримеркадагы компот әшегән бугай! Нинди мощный чыгыш, нинди яңа форма, а? Юк, дуслар, сез уйламагыз. Ул ак төстә иде. Әмма кичә команда белән пейнтбол уйнарга барды! Нәрсә, тукайлар? Сез әзерме? Киттек! Хәйле киш, Казан, хәйле киш, әйдә шаяр! Әйдәгез әле бер тавыш бирегезче. Әйе. Мин бүген Тукайлар белән. Айваз, син аңладың, әйеме? Әйдәгез киттек, беренче миниатюра. Тавык суалшан белән уйный. Киттек алкышлар астында. Шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Алкышлар юлдый әле! Менә шулай, рәхмәт. Киттек алга таба. Икенче миниатюра. 2-18 яшьлек дус клубка керергә хыяллана. Алкышлар астында киттек. Керегез. Сез кермисез. Нишләп? Без объяснение причины. Ничек инде, Радик? Без бит синең белән бәләкәйдән бирле хыялланган идек күзкәш бергә клубка керергә дип. Юк, Рамил! Син кер! Бар! Ял итеп кайт! Ә мин сине монда хатика ите сыман көтеп калырмын, Рамил! Җибәрмә мине, Радик! Җибәрәм, Рамил! Җибәрмә, Радик! Бар! Нәрсә, ул киттеме? Китте. Кит ала! Җылырак алкышлар бирик әле! Рәхмәт. Киттек чиратагы миниатюра җәмәгать, игътибар белән каршы алабыз. Тавык тәклегендә булган хәл. Алкышлар астында. Хәзер бер тавыкны ашка сойлап алам. Җылырак алкышлар бирик әле! Менә шулай, рәхмәт. Җәмәгать, ачуланмагыз, соңгы миниатюра. Җәйге каникуллар, онак әбидә кунакта, иртәнге сәгать 4 алкышлар астында киттек. О! Урамда ничек микән хәлләр? Алло! Күрше ни хәл? Барысы да әйбәтме? Нәрсә кычкырып сөйләш?
Сыйырбыз Алланы. И Аллаға шүкірлер сәді бейсім құшты қыз әйда бір дұға қылиғалы бисмиллахиррахман. Онықтырды күрші шалтыратырман. Балам, итәні түк нешләп тұрдың? Әбі, үйқы қашты бит. Йықы қашты міне, ярар алайса кеттік әйде бақшаға. Нәрсе? Кәбісті отарға. Қадірлі достар, ақырда әйтәсі келейді. Міне сезон ақырына яқынлашып та бара. Һәм инде күргәнегезчә, ел буе дәвамында бу залда сезнең өчен торыштылар. Әйдәгез, алкышлар белән аларны каршы алабыз. Данил, Зарипов, Ахмедянов, Азат, Рамиль, Вадигулин, Ильнас, Софиулин, Венера, Ганиева, Аминов, Ильшат, Жавид, Шакиров, һәм Садыров Айваз! Садыров Айваз! Суперстар! Суперстар! Айваз, шын күңелдән сезгә бу смайлы тәбрик итәбез бүләккә. Һәм инде бөтен залга күрсәтсәгез, бик шәп булыр иде. Тукайлардан! Ну, Тукайлар, җиңү өчен әллә нәрсәләр эшләргә әзерсез, име? Әйе, без шундай. Қарағыз әлі Тукайларда пополнение оқыштыбыз тағын бір тапқыр. Тукай жиылма командасы. Шынды матур смайл, Айваз. Ярый, әйдәгіз күшәбіз смайларға. Илшат абый йылмая. Жауит абый йылмая. Бір-бірігізге қорамыйбыз әлбетін. Нинди... Вот міне Ильназ йылмая, молодец, дұрыс. Айваз йылмая. Венера апа йылмая. Тик йылмаялар барысы да. Ләкин ни өчен шулай озак безнең елмаюлар шулай күтәрелде? Аңлыйсыз микән, аңламыйсыз микән? Барыбызның да монда миңа калса ниндидер икеләнү хисе бар кебек бит. Финал чынлап торып, ничектер ныграк чыгыш көткән идек кебек, һәм хөрмәтле Тукайлылар, тавыклар турында киләсе турларда, менә разминкаларда тавык сүзләрен инде бүтән беренче чыгыштан соң инде кузгатмагыз. Ильназның тавыкларга аллергия просто. Әйе, бар шундай әйбер. Ул бүген тавык ашаган иртән. Шул. Һәм менә зур натяжка белән күтәрдем. Илназ, жылны бройлер чыкмыймы инде хәзер? Югалар хәзер анда тора, все, булды, китәбез. Менә бу смайлыкны сезгә күтәрүемдә минем зур хата бар. Бик зур хата. Чөнки монда Тукайлардан дигән, Тукайларга булырга тиеш. Мин бит Тукайларга куйдым елмая торган смайлик. Все, рәхмәт. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт Тукайларга. Котлыйм сезне. Киләсе команда Шоллыдан. Шулай килеп чыкты Ильназ. Шоллыдан Чылны бройлер командасы. Каршы алыгыз. Хәерле кич, дуслар, сәхнәдә Чылны бройлер. Сәлам! Әйдә шаярт, финал. Дуслар, күптән күрешкән юк. Кемдә нинди яңалыклар бар? Беләсезме, дуслар, мин үземә умный часы алдым бит әле. Ого, ничек эшли инде? Ну менә карагыз. Күпме вакыт? Сиңа инде күптән кияүгә чыгарга вакыт. Нинди кияүгә инде? Син үзеңне көзгедән күрдеңме соң? Син бит птеродактилгә охшагансың. Нәрсә? Дуслар, әйдәгез бераз җиттирәк булыгыз әле. Бүген финал. Жюриларга нинди дә булса бүләк бирергә кирәк. Айдар, безнең финанслар буенча ничек анда? Конечно. Безнең правком Әйдәр шаяртның финалына бик нык әзерләнде. Акчаны жәлләмичә 5 кешегә 1,000 сум.
Нәрсә, шунын айтам бит инде. Сәлем Айда Шаяр! Ну, егетлер, кызлар, вообще мощный чыгыш ясайсыз. Менә особенно синеке кызык, теге акча белән. 5 кешегә бер. Нигә дөресен сөйлисең син? Дуслар, таныш булыгыз, безнең правком председателе Илмир Илгизович. Ну, нигә чыктыгыз инде? Соң сез бит үзегез жюрига бүләк эзләдегез. Ә мин аны алып килдем. Каршы алыгыз. Туктале, Илшат Юнусовичка куясың. Аңа безнең фабриканың яңа эшләнмәсе. Каршы алыгыз. Динозавр йомыркасы. Оян килгән ди фабрикада динозавр йомыркасы. Әнә бит сезнең белән птеродактиль эшли. Нәрсә? Челный бройлер башлыйбыз. Хәзер Госдумада велосипедта йөрү өчен правага экзамен бирү турында закон карала. Күз алдына китерегез, экзаменда булган хәл. Так, шлемны кидем, подножкадан алдым, реминне эләктердем. Нәрсә, кузгалыргамы? Кая кузгаласың? Инспектор килсен башта. Гафу итегез, саңа калдым. Киттек. Кая барабыз? Әйдә күлгәйен беренче кыйдып чыгабыз. Күз алдына китерегез, ТНВ каналы хезмәткәре Илшат Әминовны танымаган. Исәнмесез? Сәлам. Сез ТНВда кайда эшлисез? Оператор. Сәлам. Исәмсез Илмир Илгизович. Бу кем? Ничек инде кем? Илмир Илгизович. Безнең баш техник. Шундый кешеләрне белергә кирәк. Аминов Илшат Юнусович вообще-то. Во, сиңа, мужик, повезло! Безнең дә директорның шундый исем! Малайларга сөйләп киләмәйле тизне! Безнең фикер буенча, ролевой уеннар вакытында мәктәп формасы кызларда малайларга караганда яхшырак күренә. Кадерлем, син кайдасың инде? Мин бит инде янам. Син нәрсә кроссовкадан чыктың? Ну, безнең икенче дәрес физра? Ярар инде, шишен әйде. Син нәрсә подштанниктан? Ну, мин бит әйттем, безнең икенче дәрес физра дип. Ярар инде, киттек душка. Син нәрсә жүләрмәле? Нинди душ? Минем бит манту. Кадерле дуслар, ачыгышыбызны минем хатынның сүзләре белән тәмамлыйсы килгән иде. Бу Әйдә Шаяр сине чистый ыштансыз калдыра инде. Дуслар, сезнең белән сезон буе Челный бройлер командасы сәхнәдә. Жалко, без җырлый белмибез, а то менә мондай финалка булыр иде. Челный бройлер! Рәхмәт, дуслар! Челный бройлер, тагын бер тапкыр алкышлыйбыз. Молодцы, чалылар. Жюри әгъзалары нәрсә әйтер микән? Нәрсә күрсәтер микән? Венера апа елмая, Илназ елмая, Җәвит абый елмая, Моңсулана Ойвас һәм Ишат абый елмая. Несмотря ни на что. Нәрсә? Аңлатасыңмы или Аңлатып узыйм, алайса Әйдә. миңа монда претензиялар булырга мөмкин. Беренче командага яхшы смайл куюның аңлатмасы кирәкми. Икенчесендә, сезне беләсезме, икенче менә чыгыш ясаучы
кемнәр иде әле? Тукайлар. Тукайлар белән чыгышыгыз бер тигез. Ләкин аларның ахырында һәм уртасында булды шоу элементлары. Менә Синең турында җыр мәсәле. Менә ул Ринатны сайлаганнар, шоу элементлары бар, финал җыры бар. Сездә менә бәлки финал җырын җырлаган булсагыз, бәлки әле мин куяр идем сезгә елмая торган Димәк, сиңа финал ниндидер Бу бит финал. Монда шаккаттырга кирәк. Яисә эпик рәвештә чыгыш ясарга кирәк. Менә эпика җитеп бетмәде. Эпик татарча ничек буласың? Эпик тәрҗемә ителми торган фольклор. Ярый, шулай булсын. Рәхмәт, Айваз, рәхмәт. Шилный бройлер, алкышлар, зур рәхмәт, узатабыз команданы. Хәтта киләсе команданың да чыгышлары анда бар. Сәхнәдә Актаныш районыннан Нәмәкәй командасы. Каршы алыгыз. Нәмәкәй командасының чыгышын ачыр өчен сүз Актаныш районының главасы Зарипов Ленар Рафак улына бирелә. Инде Актанышның Нәмәкәй командасының уенын башлыйбыз. Монсы помидор бәйләргә булыр. Хәерле кич, дуслар! Biz bu oyunga bik яхшы әзерләндек. Хәтта Илгизәргә каш эшләттек. Ничек Илгизәр? Ну, әйбәт инде, жылы. Ләкин менә монда суык. Мин беләм, кем безгә финалда җиңәргә ярдәм итәчәк. Тәҗрибәле КВНщик. Давай. Син кем? Мин Татар лигасының иң беренче сезонының чемпионы. Тургына килде штеле. Яра, кемнәр белән уйныйсыз? Зәябиләре. Кем? Ну, зәябиләре. Зәй кызлары диген. Каман уйныйлармы ни? Әйе, тәҗрибәле КВНщик. Син бит инде тәҗрибәң күп. Әйт әле, безгә ничек бу финалны җиңәргә? Тыңла, Нәкәш. 88 ел, 88 минут, финал. 3-нче конкурстан соң без ахыргы булып барабыз. Сез ничек җиңдегез? Анда Рамил Агдеев балаларны дөрес санамаган. Кая ул вакытта бәләкәй бит әле, саный белми. Менә хәзер дә смайликлар күтәреп утыралар. Нәрсә дисең? Егетләр, иң мөһиме үзегезгә ышанырга кирәк. Һаманда истә әле, Илһам Шакиров жюрида минем күзләргә карап утыра. Миннән мәзәк көтә. Ләкин юк. Мин ул уенны бер мәзәксез җиңдем. Чөнки монда мәзәкләр кирәк түгел, монда үзеңә ышану кирәк. Менә бу ташны күрәсеңме? Юк. Ул анда бар. Мин аны беренче сезонда куеп киткән идем. Аны бер кеше дә алмый, чөнки аңа ышанмыйлар. Мин ышанам. Шуңа уртада. Әйдә әле хәзер син. Хәзер ышанасыңмы? Ышанам! Чемпион калуыңа ышанасыңмы? Ышанам! Ничек эшлисең бу? Егетләр, аңлагыз. Сезнең финал, ахыргы уен. Сез монда эмоциялар артыннан. Ого, мин дә шулай телим. Тиеп кенә кара. Яра керәшеннәр, уңышлар. Туктале, без бит керәшеннәр түгел.
Ю, мин крашин, без таныш. Туктагыз әле, мин бит Ойбас Садыровның пиджагына камера илгән идем. Әйдәгез әле карап китик. Нәрсә уйлар микән алар безнең турда? Сіз бала тұрыңыз. Қазір пиджак мәлем дә киләм. Булмады инде, Рузиле. Туктап торыгыз инде, мин бит Илшат абыйны кына белгән идем. О, Рамиль, бүгін кім чемпион қаларға тиешсің? Ну, чемпион калырга тиеш. Режина Дуарти, Антонио Фагундес. Булмады инде, сериал башланды. Тукта әле, әйдә Җавит абыйны карап китик әле. Тагын булмады инде. Соң тукта инде, мин бит Илназ Сафиуллинга камера белән оператор илеп куйдым. Командасы, иң яхшы команда. Алмаз, дұрыс айттым ба? Шөсің ба? Hey, hey, hey! Яра нәрсеге инде бу безгә? Ничек кенә булып бетсә дә, бу безнең тарих. Нәмәкәйләр финалда, сүзләр артык монда. Аларга беркем ышанмады, безгә бит беркем ышанмады. Шаяртны яратучылар җыелганды шушы уенга. Онытылмас финал бер кайчанда, истә калыр безнең йөрәкләрдә. Нәмәкәйләрне яратып килүчеләр, сезгә зур рәхмәт. Баш иябез горур сезнең алда, рәхмәт сезгә барыгызга. Рахмәт. Нәмәкәйләр Актаныш! Елмая Илназ, елмая Илшат абый, елмая. Барысы да елмая тұрған смайл күртәрді. Илназ, сүзің бар бұғай. Сүзім көп түгел, Актанышлар. Молодцы. Бик лайыклы смайл. Шынлап. Сүзібіз, меңа қалса мында һич шиксез, бір сүзсіз, бары тек смайл ғына. Актанышлар индалар һәр вакытта да алар турында нәмәкә әйтәсең инде. Алар булдыралар, алар шаккаттыралар, шуңа күрә менә беренче чыгыштан милли костюмнарда шундый матур. Безне хәтта абайламый да калдык, шәк-шәк белән сыйдалар, ашауга алданып калдык. Әмма дә ләкин азакка чаклы бик матур бер темпта дәртле матур итеп чыгыш ясадыгыз. Зур итеп рәхмәт. Уңышлар. Айбас. Җавит абый өчен нонсенс бу, гадәттә ул үзе район башлыкларына керә. Бүген үзләре монда килде. Менә шундый була финал уенының структурасы. Алда әйткән уенчыларның эштә икән. Менә эпик башлангыч тамаша белән башланды. Район җитәкчесе үзе чыкты. Берәү дә көтмәде. Алмаз Нурлыев кына инде беренче сезон башланганда ук бу фишканы әзерләп куйган иде миңа калса. Менә шундый һәм иң ахырдан жәлләтә торган җыр. Теге үзәкләргә үтеп керә торган җыр. Менә финал уены шулай төзелергә тиеш. Рәхмәт Айбас, рәхмәт нәмәкәйләр, алкышлыйбыз, озатабыз. Дәвам итәбез киләсе команда мәдәният хезмәткәрләре һөнәри берлегенең проф комит командасы. Каршы алыгыз. Тормыш дигән урманда югалмай ялгыш. Килсәк нәгә якынрак алсалмак сулыш. Шаяр керсен эчеңә, күңел аш бар көчеңә. Син утырма былай, безгә дә кул чабыш. Безгә кирәк җиңү. Өйгә кайта матур. Аллага тапшырдык. Сәлам дуслар, без финалда. Үзебез дә шаккаттык. Әйдәгез, башлыйк.
Кандай хәлдә булырга мөмкин? ЮХИДИ хезмәткәрләренең бензиннары беткән. Лохи! Алла бар ул. Юк, булай булмый. Әйдә, гадәттәгечә. Старший лейтенант Закиров, документларыгыз. Не булды, инспектор? Документ текшерәс правагыз. Ага. Страховка. Ага. Машина кызылы. Бензинны күп ашыйдыр. Беткәнен сизми дә каласыздыр. Нинди бензин, мин бит газда. Хәерле юллар. Hayırlı yıllar. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece... Күз алдына китерегез, егет кызны ресторанга чакырган һәм тәрәзә янындагы өстәлне алган. Сәлам, матурам. Сәлам, матурам. Озак көттеңме? Юк. Ой, эштә бүген шундый тоткарладылар. Күпме пациент иде белсәң. Минем озакламый. Әтиәннәр дә килеп җитәргә тиеш. Керә торган ишекне генә таба алмыйча йөриләр. Менә бит алар. Әтиәни, сәлам. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. Һәрберегезнең мондый җизнәсе бардыр. Сәлам, Жизни! О, Алмаз! Таныш был, минем йөри торган кызым Илмира. О, кызым! Ничә хәлләрегез? Әйбәт! О, әйбәт! Ә синеке кызым? Нормально. Нормально әйбәт бит инде ул. Нәрсә яшьләргә бәйләнәсең син? О, хатын! Илмира күптән түгел правагаз да байтты, без хәзер машинада йөрергә барачакбыз. Нишлисең, Жюлия? Ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Белгәнегезчә, 5 кинотеатрлар хәзер актуаль. Анда экранда булган хәлгә җаның, тәнең белән кирип китәсең. Шундый кинотеатрларда булган хәл. Илдар абый безнең тагын аппаратура ватылды. Хәй, сезне шул булыр инде ул. Илдар абый соңгы тапкыр ярдәм ит инде. 500 сум. Ярый, ана кеше дә килә. Сөйләштек. Джонни, ул бит безне хәзер куып тота. Әйдә, менә бу юл белән киттек. Син нәрсә? Анда юл юк бит. Кара нинди чокырлар. Җитмәсә, яңгыр да башланды. Яңгыр түгел, град бит бу. Град түгел, бозлы яңгыр. Әйдә, менә шул туннельгә керәбез. Анда бит караңгы. Яшен ибагай. Кара, урман, әйдә аннан качабыз. Син нәрсә? Анда бит бутаклар. Ул минем битемә бәрәчәк. Джонни, бу соңгы мизгелләрдә әйтәсе килә. Возьми меня. Ну, 500 сум. 500 сум инде ул. Сезнең каршыгызда пробками җыелма командасы чыгыш ясады. Рәхмәт! Чыгыш ясады, алкышлыйбыз. Зур рәхмәт, профкомит. Хәзер инде барысы да елмая. Алкышлар, молодцы. Зур рәхмәт жюри әгъзаларына.
Менә соңгы номерга кадәр дөресен әйткәндә мин дә нишекләнеп утырган идем. Мин инде әзер идем күтәрергә сезгә моңсу смайликны. Менә кайсы бер команда чыннан да менә мин әйткән эпика өчен башлыкны чакыра, кемдер Ринат Галәскәровны чакыра, кемдер менә шулай кыйнала. Трэш Трэш. Менә шулай ук финал уенның бер жанры бу. Менә шуңа күрә әлбәттә инде ахыргы номер белән сез үзегезнең лаеклы икәнлегегезне расладыгыз. Молодцы. Өр-яңа команда, җыелма команда, уйлавымча шулай бит. Чөнки Айгөлдә безнең инде башка команда составында күргәнебез бар. Шуңа күрә дә профкомиткә, Җәвит комиттан афарин дим. Әйтәм. Рәхмәт жюри, рәхмәт профкомит. Озатабыз сәхнә артына. Зей районынан Зей әбисе әзерлек бара. Біз үзіміздің шығышымызды 98-ші еліні еп-еш келеш көзге қоршына басып, микрофон ордына массаж күтітіп жығылаған қызларға бағышлаймыз. Улы қайғаш баш китә икән ул кызлар. Йөрим кайчак исәр кебек шелтәрләргә уралып. Миңа хужа, мин бит онытам. Барысы да склероз аркасында. Радикулит, билне кыса, утырып кына жырлыймын, сүз әйтмәгез сез миңа. Мин сәламәт, Сөбханалла, сездән читтәрәк беймін юкмасын өчен миңа. Син кем? Мин менә бу. Нәрсә эшләдең син? Кырындым. Юк, чыннан да син кем? Мин Рәфис Атакас. Алайса мин Рузилә Фламинго. Мин Рамиля Карась. Син кем? Мин бу зоопаркның директоры. Сезнең фикретегез куясың? Ул алабай шылбырдан ышкынды. Ярар кызлар, бу каз кокланганчы башлыйбыз. Башлыйбыз! Татар режиссерлары Винни-Пух мультфильмын төшүрүп, Рәсәй кинотеатрларына чыгардылар. Карап үтик. Мин аңладым, Пятачок. Бу это пчелы неправильные. Аларның балы бар, шәйе юк. Винни, бал хәләлме? Сиңа какая разница? Шыннан да. Мин үскә менән, син монда аларны алдатып тор. Ой, сабантый башына бугай. Ой, сабантый башына бугай. Ой, Илсур Митчин сели, точно сабантый башына. Пятачок, мин аңладым. Монда татар түгел, башкорт балкортлары. Алар біз демиләр, бих диләр. Винни, мин сиңа остан өскә карыйм да, һәм аңламыйм. Син ата аю түгел, ана аю. Шунлапмы? Миңа остан әйбәтрәк күренә. Алайса, куян янына киттек. Демографияны күтәрәбез. Мин нәрсә? Син, Пятачок, дуңгыз. Безгә, татарларга дуңгыз ярамый. Киттек. Киттек. Вандарымны соғынам. Ауылдағы кетуіне де соғынам. Сағынам. Анда шоңдай рахат. Әйдәксіз қорап өттік. Мотороллер түркімі. Хайар! Ирдән!
Артан иртүк, тұрып. Көтуге шықтық. Сайыр һәм сарықлар. Шаба! Ауылға таба! Термоста шәй, сумкадағын көкей, гәжітке түрілген чистопольский шәкей, құяш қыздыра, жил тузан туздыра, үгіз, атлама, сарықлар тупланған, кигеуін тазарған, күршінің башқысы кеше біз аулаған, ауыл яғына қошарға мәтәші, бұрал! Қоя бұрра! Ей, бұрал! Иманыңны! Жәуит! Неге қорамыстан? Рапусқа кірелер бит! Машкөмме, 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 мәмә! Шығарығыз ұжымнан, көбінелер бит! Председатель келе! Нәрсе қышқырасыз? Әйбет кіредір бит? Әйбет! Күту біле бірге жырлаймыз! Әйдегіз! Әйдегіз! Кім жұрламыз сол бұзау? Жұрламағанларды итке топшыра! Не бұл? Ойсыңыз ішледі мұны? Ұғырат быстыра! Бір айдан тағы күту шираты жейте! Көрішербіз. Сіздің білен Зәй әбисі. Рахмет! Зәй районы Зәй әбисі. Барысы да йылмая. Көп сөйләп тұрмайым. Мына өзігіз ешіліп тұрдығыз. Өзігіз көріп тұрдығыз, нешек тез еттіріп, смайларыны көтердіг, әйбет. Мына бұл, нешігірек айтырға, бик көп яш командаларға әлі сіз рәхәтләніп, форы бере аласыз. Бик лайықлы лайк. Рахмет. Менә хөрмәтле жюри әгъзалары, мин бик моңсуланып утырам, чөнки нәрсә эшләргә. Һәрберсе җиңүче, һәрберсе талант. Менә монда ничек сайлап алырга? Үләм, белмим. Сіз әбилер турында, һәрбер әби турында. Әйе, һәрбер әби турында. Рәхмәт. Мин бүгінгі финал ойынын бик күттім. Айрыша Зәй әбилерін күттім. Һәр ойында мин аларны күзәтеп бардым. Алар һәр вакытта шаккатыра белделәр. Шундый креатив, шундый юмор көчле. Менә бүгенге ойында иң күңелле миңа килсә. Иң күңелле чыгыш. Бәлкем дөресме? Дөрес. Молодцы, Зәй әбиләрем. Булдырасыз. Молодцы. Оқырда сіз шулай әйттігіз, как будто, сіздің білен шығыш ясар айдым да мен. Олқышлар, Зәй әбисі, жюри әгъзаларына зур рахмет. Команданы ұзатабыз. Мұның білен бірінші бәйгі тәмам, барлық қатнашқан, бірінші бәйгіде қатнашқан командалы бүгінгі концертта барлық командаларны шоқырам сәхнәгә. Әйдәгіз, олқышлыйбыз, қаршы алабыз командалар сәхнәгә. Так, біз күшебіз икенче бәйгегә. Ул да булса импровизация дип атала, рус кавында разминка дип атала ул. Тик монда біз менә шундый заманча сүз алдык, импровизация. Бу импровизациядә жюри әгъзалары ниндидер үзләрен борчый торган кызыклы сорау бирәләр. Командалар ниндидер кызыклы җавап кайтарырга тиеш. Шундый бик гади генә кагыйдәләр. Әйдәгез, башлыйбыз, күчәбез. Кемдә микрофон? Шатабый. Җегетләр, кызлар, менә бит инде хәзер дөньяда, безнең дәүләттә ички туризм дигән әйбер барлыкка килде һәм ул бик популяр. Менә сез үзегезнең районга нәрсә белән җәлеп итәлегез туристларны? Булмаган әйбер белән. Рәхмәт. Тагын бер сорау. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәлегез? Ильшат Юнусович, соба давай. Найдем вам там развлечение.
Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Бездә әтәчләр чылны бройлерда гына бар. Шулда рәхмәт. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Бары тик Актанышның район башлыгы гына шәйдә шаяртта чыгыш ясарга әзер. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Шикәр күрсәтеп чакырабыз да, көтү көттерәбез. Рәхмәт. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Ижад Юнусович, ну без бит крашеннәр. Безнең ни родина, ни флага. Ни район безнең, ни бюджет, ни администрация. Аңлашылды. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Менә моның белән. Экскурсия по Токаевскому району. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Җәлеп итмәсәк тә алар үзләре киләләр бит. Бездә бит паром бар. Рәхмәт. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Ильшат Юнусович, давай поженимся. Аңлашылды. Юк, Рәхмәт. мен монда политика турында түгел. Реально, давай поженимся. Мен монда нәрсә 3 ел буе зрәмәгә, тикмәгә сезнең алдыгызда сикереп йөрим штары. Уйлашырбыз. Хатын ишсә биттек. Ярар. Сез үзегезнең районга туристларны нәрсә белән җәлеп итәрегез? Парикмахерский белән инде. Рәхмәт. Әйе. Зур рәхмәт. Булды. Бик зур рәхмәт. Бик зур Зур рәхмәт. рәхмәт. Дәвам итәбез киләсе сорау. Сорауны бирә Венера Рахатовна. Сезгә сүз. Татар хатын-кызының иң яхшы сыйфаты. Татар хатын-кызының иң яхшы сыйфаты. Телен тыя белми. Татар хатын-кызының иң яхшы сыйфаты. Иртылаш крашен булу. Татар хатын-кызының иң яхшы сыйфаты. Янындагы иң яхшы татар егете. Дәвам итәбез киләсе сорауны бирә Җәвит абый. Кайын җиләге җыйдым, кишер җыйдым, мәтрүшкә җыйдым. Тагын нәрсә җыясы калды? Кайын җиләге җыйдым, мәтрүшкә җыйдым, кыяр җыйдым, кишер җыйдым, помидор җыйдым. Тагын нәрсә җыясы калды? Менә шушы инде ул татар хатыны булуының яхшы сыйфаты. Кайын җиләге җыйдым, мәтрүшкә җыйдым, кишер җыйдым, кыяр җыйдым, алма җыйдым. Тагын нәрсә җыясы калды икән? Соң Җәвит дускаем, бисмилланы әйтсәң туярлык булган бит инде. Кайын җиләге җыйдым, кишер җыйдым, кыяр җыйдым, алма җыйдым. Тагын нәрсә җыясы калды? Җәвит абый, безнең бакчага кермәгез әле, пожалуйста, бүтән. Әйбәт. Кайын җиләге җыйдым, кишер җыйдым, алма җыйдым, кыяр җыйдым, помидор җыйдым. Тагын нәрсә җыясы калды, Киемнәремне җыйдым, кышны сездә чыгам. Зур рәхмәт Җәвит абыга кызыклы сорау өчен. Дәвам итәбез Айваз Садыров. Менә шушы шаяр дигән сүзнең тагын ничек аббревиатура буларак тәкъдим итәр идегез? Бар икән. Олым кабатла әле. Шаярт сүзен нинди аббревиатурага бүләр идегез? Менә әйттем бит мин сиңа, иң акыллысы шушы дип әйтеп. Мин зәләдә укыган. Шаярт аббревиатурасын нинди сүзләргә бүләр идегез? Белмим, но РТ дигәнен калдырыгыз гына. Шаярт аббревиатурасын нинди сүзләргә бүләр идегез? Шаймиев Актанышны ярата, республиканы тота. Так что бәяләгәндә
Бу республикада яшәсәгезне онытмагыз. Шаярт сүзен аббревиатурасын нинди сүзләргә бүләргә була? Шашлык ашарга яратам, рюмканы тотам. Пикта туктатык. Рәхмәт Айваз Садыров. Һәм соңгы сорау Илнас Сафиуллин. Әйдә Илнас. Әйе, минем менә бу җырны дәвам итәргә кирәк булыр. Һәм сорауны бирер өчен миңа ритм кирәк, ритм. Әйдәгез, минем арта. Бер үбәсем килә. Дәвам итегез. Бер үбәсем килә, ләкин 17 генә. Бер үбәсем килә. Илнас, саң нәрсә кымашаулай? Мен дә үп. Бер үбәсем килә. Ну давай, Мәскәүгә киткәнче бер үбеп калыйм. Бер үбәсем килә. Минем дә. И все-таки, может, поженимся? Так, Соңгы җавап булсын, әйдәгез. Салават абыймы? Рөстәм абыймы? Бер үбәсем килә. Я тебе сказал, хорош, успокойся. Моның белән тәмамлыйбыз импровизация бәйгесен. Зур рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт командаларга. Нәтиҗә ясарга кирәк. Хәзер нәтиҗә ясарга смайлар күтәрергә. Әйдәгез, башлыйбыз сул яктан. Смайларны күтәрергә ярыймы? Нәмәкәй Актаныш. 3 елмая торган смайл һәм 2 моңсу смайл. Дәвам итәбез. Тукай җыелма командасы. Бер елмая торган смайл һәм 4 моңсу смайл. Дәвам итәбез. Керәшеннәр. Артык сүз. Барысы да елмаялар. Проф Кәмит. Бер елмая торган смайл һәм 4 моңсу смайл. Чылны бройлер. Чаллы. Ике елмая торган смайл һәм 3 моңсу смайл. Зәй әбисе Зәй районы. Барлык жюри әгъзалары да елмаялар. Моның белән икенче бәйге тамам. Нәтиҗәләр бар. Командаларны сәхнә артына озатам. Рәхмәт. Без дәвам итәбез. Күчәбез 3нче бәйгегә. Киттек. 3нче бәйгедә һәрбер команда ТНВ телеканалы өчен яңа тапшыру тәкъдим итәргә тиеш була. Һәм беренче тәкъдим мәдәният хезмәткәрләре һөнәри берлегенең Проф Кәмит командасыннан. Каршы алыгыз. Безнең аигелебез дә ТНВ каналына үзенең тапшыруын тәкъдим итә. Карабызыгыз. Сәлам дуслар. Сезнең белән логика кайда тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айгөл Кәримова. Бүгенге тапшыруда катнашалар Венера Ганиева. Хәерле кич, Айгөл. Хәерле кич, кадерле дуслар. Айваз Садыров. Һәм Җавит абый Шакиров. Кой алкышлар, алкышла! Кагыйдәләрне аңлатып китәм. 4 фотосурәт һәм сезгә аларны нәрсә бәйләгәнен белергә кирәк. Һәм беренче сорау. Так, вариантлар бармы? Уйлыйбыз.
Bilip bulmayı. Ona bitir almayayım. 5 sekund öttü. Ашықмаңыз, нешік 5 секунд? No, bu bitbik jaylı. Baribir biz de bilmiyoruz. Bir kichkinagina bizga yordam. Onu 50 yaştan artgan apalar yarata. Bu bilasizmi? Bu Avri Xabriyev. Ebri habri diring. Avri salam, bu sen. Yo'q endi. Onlarga barib kishilar yol ete. Ko'ngil ochalar. Men dirijonni bilan bu Italiya. No, siz narsa? Bu bir jaylı sırav. Venera apa, siz narsa o'ylaysiz? Eu falam endi прическаларымда endi buzuldu endi men aytam matur ko'rinarman mikan deb endi mana shular burchilib o'tiraman endi. Yarar. Aydagiz tag'in yordam etib qarang. No, salqin. Coca-Cola. Balakayım şul kadar jofalarsın deb o'ylamagan emas. Bu fotolarga qaragach, uyingizga birinchi bo'lib narsa kelar. AVR. Kirkisao. Nindi kirkisao, siz narsa aqldan shoshdingiz malla? Balki siz birgalab o'ylab qararsiz. Tandemda. Tandem narsasi bu tarkov center что ли? Qiziq tuyula. Jitte bo'ldi. Siz meni bit misqillab o'tirasiz. Bu bit eng birinchi so'rov, eng jaylisi. Javobi salavat. Bo'ldi, to'ydim, ketdim. So'zimda topgan bitali kirkisao. Вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк, вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк, вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк, вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк. Elim sizde kuşaklı şekilde. Все ништяк, вокруг шум, пусть так не кипишуй. Aydagiz ko'shamiz endi albatta smayillarga. Barliq juri a'zolari da yilmaya, demak, qutlaymiz sizni. Maksimum oldingiz. Zo'r rahmat, Prof Kamit, uzatabız sahna ortini. Davom etamiz kelasi video taqdim Yorsholidan Chilni Broller komandasidan qarshi olasiz. Bu yıl bарлык шетел телекомпаниялары Россия кинотеатрларынан югалды. Шуңа күрә безнең командаларга алмашка үз версиясын төшерде. Игътибар экранга. Исәнмесез дуслар, сезнең белән кинода кунакта тапшырылу. Һәм хәзер без сезнең белән җәйнең иң кайнар новинкаларын карап үтәбез. Нәрсә, башлыйбызмы? Син кайда йөрисең ул? Бу күр әле. Син иштеңме әллә хайван? Нюхач. Мир, мен бит финикага 550 мең акча тыктым. Ел ахырына 1 миллион иттиреп алам. Хо, ә мин Френдекска 500 мең тыктым. Байып бетәбез икән. Тупой и еще тупее. Тайна Коко. Марат, мен бит ипотекага квартира алдым. Ого, шәп, кутулыйм. Озак түләргәмесең? Озак түгел инде. 12 лет рабства. Hello, it's me. Третий лишний. Нәрсә Әлмир? Нинди яңалыклар? Машина алдым. Ого, ниндидән? Менә. Омерзительная восьмерка. О, молодец. Ә синеке нинди? Минеке Рено. Ә бу Чаллының иң мотор мәчете. Мачете.
түгел. Айнур. Юк. Кімсің сен? Мин ой. Дар. Илмир, тұр. Ішке сұңға қаласың. Илмир, тұрасың ма енді сен? Илмир. Marvel представляет Тор. Менә тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Хөрмәтле тамашачы. Бары тик яхшы гына кинолар карагыз. Начарын без үзебез күрсәтербез. Сау булыгыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Мин монда ник чыктым? Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Әлбәттә, мин киләсе команданы игълан итер өчен генә чыктым. Тукай районы җыелма командасы. Каршы алыгыз. ТНВ каналында яңа телевизион тапшыру татарча такси. Хәерле көн, дуслар! Ниһаять! ТНВ телеканалында яңа телевизион тапшыру татарча такси. Кагыйдәләре бик гади. Без сезгә 3 сорау бирәбез. Әгәр дә дөрес җавап бирсәгез, сез әйткән урынга бушлай илтәбез. Хәерле көн, бу татарча такси. Абый, аңладым. Любой бәя барырга кирәк. Әйдә, киттек. Шабашка. Мә, бу сиңа кирәк булачак. Нәрсә? Пятерочка выручает. Хәерле көн, сезнең белән татарча такси тапшыруы. Әгәр дә сорауга дөрес җавап бирсәгез, әйткән урыныгызга бушка илтеп куям. Башлыйбызмы? Башлайбыз. Кайда барабыз әле? Дербышкага барабыз. Кайда? Вот это поворот! Татарча такси тапшыруы. Бушлай барасыгыз килсә, сорауга дөрес җавап бирергә кирәк. Әйдәгез, уйнап карыйк. Беренче сорау. Татарларның иң тәмле ризыгы нинди? Бәлеш, Юк. үшпочмак, Юк. кыстыбый, Юк. шәкшәк, Юк. бауырсак, Юк. 2 hours later. попкорн, Юк. кириешки, мороженое. Юк. Булды, белмим. Нинди дөрес җавап? Дөрес җавап әни пешергән ризык. Хәерле көн, бу татарча такси. Сорауга дөрес җавап бирсәгез, бушлай илтеп куябыз. Бу композицияне кем башкара? Һәм инде сезнең җавап? Бу минем яраткан җырчы Элвин Грей. Дәвам итәбез. Икенче сорау. Су анасы әкиятен кем язган? Вариант А. Сергей Есенин. Вариант Б. Николай Гоголь. Һәм вариант С. Габдулла Тукай. Но Есенин точно түгел. Гоголь. Дағы талда әзіріп сайрый бір күш Сайрый ел жайлардагында ішітілмей кізір күш Әйді сандылаш, үтті сені тілегімді Сенің лағын деласың менің яшырағымды Алкышлыйбыз, озатабыз, зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Киләсе тәкъдим, видео тәкъдим, тапшыру Зәй районы Зәй әбисе командасы.
Біз ТНВ каналына сөйкімлі яңалықлар жетмей деп ойлайбыз. Қарайбыз. Hayırlı kеш. Студияда Миңнегөл Насибуллина. Әбилер яңалыклары. Бүгін тапшыруда Тірі-дірідін Салават Фатқыддинов апрельде концертларын туктатып, 3 ай жырламай тұрып, августта 34-ші сезонын башлаған. Қарт кішілер пенсиясын көтерер үшін нәрсе генә эшләмей. Тірі-дірідін Мәскәү биржасында евро үсә башлаган. Гади халык моның турында нәрсә уйлый? Евро үскән диләр, нәрсә уйлыйсыз? Ярар, үскәч бик әйбәт бит инде ул. Кем малай соң ул? Исән сау булсын, сәламәт булсын. Сәлам әйтегез күп итеп. Кая бер 50 граммлык 50 тәңкә юкмысың? Тірі-дірідін. Зей районында яшәүче 86 яшьлек Бәйрәмбикә апа камин-аут ясаган. Ул, конечно, онга су бутап камыр ясамакчы булган, ләкин камин-аут килеп чыккан. Тірі-дірідін. Безнең Шаллы урамнарыннан репортаж. Ey, dünyaları da özgərib bitdi bit. Dvorımızda bir alkogolik, bir narkoman da qolmadı. Malaylar bilan çuvalıb yürüşü bir xotin qız da yo'q. Bütünüsü atlishnik, aytishnik bo'lib bitdilar. Ana, birsi kile. 10 gra. Botanik. Dur 150 mingga to'g'an nersekey. Bar ulim, bar, bulayğına aytayım. Dünyalarının bir qizig'i da qolmadi. Tiri-diridan. Кеше Путин белән Эрдоган Сочида очраштылар. Моның турында гади халык нәрсә уйлый? Нәрсә әйтим сезгә? Бу дөньяда башлар. Бер инде 50 тәңкә генә тагы. Тiri-diridan. Абдуллин Ойназ исемле почтальон күчтәнешкә 2 каткан пряник алып килеп, 8 яшькә шәйшә. Кешенең уяты кая китте? Тiri-diridan. Актаныш районы Байсар авылыннан Тухфатуллин Әлмәндәр границаны үтеп 2 сәгатькә иртәрәк авыз ача. Моңа хәзрәт нәрсә әйтер? Нәрсәсе бар инде аның? Бик әйбәт булган. Мин үзем шулай эшлим. Тiri-diridan. Спорт яңалыклары. Студияда Рамилә Мухасимова. Рәхмәт Миңнегөл. Иң зур яңалык Криштиану Роналду укол казатып зурайтты үзенең. Гафу итегез, студияда тавыш югалды. Техниклар ясарга тырыша. В общем, увиямыша. Рәхмәт Рамилә. Хәзер кичәгә һава торышы яңалыклары белән Рүзилә Сагидуллина. Тiri-diridan. Пам-пам-пам, парам-пам-пам. Түләгез инде утка бу студияда. Күпме үземә җырларга була. Исәнмесез? Кичә Шаллыда +32, Минзәләдә +30, Балык бистәсендә +29 градус иде. Ютазыда белмим, анда минем туганнар юк. Моның белән чыгарылышыбыз тәмам. Хәер садакалар өчен телефон номеры экранда. Исән сау булыгыз. Biz келесі видео тәкъдим, келесі тапшыру Крашеннәр җыелма командасынан каршы алыгыз. Илшат Юнусович, хәтерлисезме, былтыргы финалда сез менә мондай сорау биргән идегез. 80-нче елларда Татарстанда кооперативлар барлыкка килә. Шәхси эшмәкәрләр арта. Шәһәрләр үсә, авылдан кешеләр калага тартыла. Халыкта акча барлыкка килә башлый. Ата-бабаларыбыз әйтмешли, кайда сорау, шунда тәкъдим. Шушы ук вакытта Башкортстаннан Казанга Башкорт бандасы юл тута. Шулар арасында Айдар Галимов, кушаматы интеллигент, Нәфкат Нигъматуллин, кушаматы бульдог. Главарьның уң кулы Җавит Шакиров, кушаматы яшьләр. Һәм банданың главаре Салават Фатхетдинов. Аның авторитеты шиксез иде. Аңа хөрмәт белән бары тик Зәки дип эндәшәләр. Якыннары аны әле укытучымда дип йөртәләр. Банданың даны бөтен Рәсәйгә тарала. Банданың главаре белән якынрак танышасыгыз килсә, 1 сентябрьдән 15-нә кадәр Камал театры, Криминаль, Эстрада.
Юг. Бірінші су басмаға, сепсесtra. Так, әйді біз көрген ұқларға біздің. Сегодня в 7 часов утра меня взломали ВКонтакте. И от моего имени начали бросать всем подряд видео, монтаж, смс всем моим знакомым друзьям. Это новый вид мошенничества. Вадим Борисович, исәнмесез. Казан шәһәреннән Дмитрий Баранов булам. Билем сызлый. Әйтегез әле ничегрәк давалап була? Крашенченик сөтем тіген. Фокус. Ритуал. Татарчада шулуы. Мушадан шабылып шыққаннан соң, Татарчада шулуы. мушадан шабылып шыққаннан соң, обағаш түбіне басып, қибылаға қарап, бір ширек міне құйыдан алған суны, әші сибірек не қаны, әші неге, өзіңе тәніңе сихат алар үшін, әші şurada şirin götür. Господи, Көшебіз смайларға. Смайлар. Елмая Айбас, Елмая Жавитович, Елмая Венера Хатовна, барысы да Елмая. Әйтергә дә керек түгел. Әфәрин, рәхмәт егетләр. Біз девам итәбез. Киләсе видео Үшінші бәйгеде тәмамлый ул видео. Оқтаныш районынан Нәмәкәй командасы. Hey! Hürmetli dostlar, biz indi sizge Орел и Решканың татарча версиясын тәкъдим итәбез. Рәхәтләнеп карагыз. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар. Biz bugün Октанышта! Ха-ха, җитәр-җитмәс тапшыруы миңа бүген акча җитәчәк, ә сиңа юк. Димәк, безнең карта миндә, 100 сум аңарда. Мин үземә иң кыйммәтле машина ала алдым. Lincoln Town Car. Тулысынча кожаный салон. Шушы машинага эләгер өчен хайваннар үзләре килеп үлгәннәр. Хәтта түбәсенә дә җиткән. Бу бик үзенчәлекле машина. Чөнки анда Минтимер Шарипович үзе йөргән. Әнә, хәтта ширкиедә шипри. Аны үтермиләр. Чөнки анда бабайның каны ага. Менә маршрутка көтәм. Октанышта юллар начаррак бит. Шуңа күрә транспорт та үзенчәлекле. Кайсы авылдан? Карта авылыннан килдеңме? Әйе. Энем мине алдагы бурычта төшерсәләр, ярамы? Рәхмәт минем безлимит картыма. Ленара, әйтең, әҗәтең кертсен. Недостаточно средств. Әти, мин иң кыйммәтле ресторанга килдем. Бушын греческо-башкирский салат. Поварның әтисе башкорт, әнисе грек булган. Октанышта тагын бар нәмә технологиялар. Менә мондый нәмә, бу нәмә һәм шушы нәмә. Караңгы төшә башлады. Миңа кайдадыр йокларга кирәк. 100 сум акча белән нәрсә эшлим инде мин? Эби! О, Октанышның люкс номеры. Вот, сразу күренеп тора. Люкс номерлары халат, тапочки. Ойзира Гилгизовна. Biz bugün бабайда кунакта, аның туып үскән Әнәк авылында. Туган ягым Әнәк миңа бик кадерле. Без үскән елларда авылыбызда 57 генә йорт иде. Менә монда Минтимер Шариповичның йорты. Чакырып карыйк әле. Минтимер Шарипович! Бочын, ана бабай киткәндә калдырып киткән монда гына тор дип, һаман тора. Актанышның матурлыгы Агыйделдә башлана. Шуңа күрә киттем әле мин Агыйдел буйларына. Сез миннән нәрсә көтәсез? Юк, мин бүген ял итәм. Һәм инде
программаның традициясы буенча акчаны һәм бутылканы актанышыбызда яшерәбез. Бу бутылканы табыр өчен актанышта дамбага төшеп 8нче куактан таба аласыз. Уңышлар сезгә. Менә без сезгә үзебезнең актанышыбызны күрсәттек. Сезгә ул ошагандыр дип өметләнеп калабыз. Инде тулы версиясын ТНВ каналында карый аласыз. Рәхмәт. Барлык жюри әгъзалары да елмая. Буның белән 3нче бәйге тәмам. Алда бер генә бәйге калды. Ул да булса йолдызлы музыкаль номер дип атала ул. Йолдызлы музыкаль номер. Димәк, бу номер йолдызлы булырга тиеш һәм музыкаль. Керәшеннәр җыелма командасы. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Без киләсе номерда сезон буена булган барлык якты вакыйгаларны барлап чыгарга булдык, искә төшерергә. Ә безгә булышачак якты йолдызыбыз. Керәшеннәрдә кемнәр генә булмады. Çıktı sarık, çıktı zebralar. Ondan soң Таң ансамблі buldu. Жәуит абый бик нык шатланды. Абдулфат абый. Ләкин аларның исемен бит беркем дә истә калдырмады. Азалия, Розалия. Үзләре дә белми, нишләп йөриләр монда. Әйтерсеман, Венера апа. Ну, керәшеннәр артыгын кыландыра. Алар күрсәтте бик күп пародия. Кемнәр генә алар булмады. Дайте шуму! Молодец, что отошел. Наконец-то твой конец пришел. Нига, Нига, сездә уйный татар кызы Лия, Лия, Лия. Керәшеннәр арасында син бит аномалия, Лия. Hürmetli halkım, dürüsün aytkanda, bu jırım Azaliyaga da, Rozaliyaga da, Liyaga da bağışlanmagan idi. Bu jırım yaşlı sigan bir керәшен кызына bağışlangan idi. Кем иде соң ул? Керәшен кызы. Анастасия, Анастасия. Аның трусигына бик күп акчасы. Анастасия, Анастасия. Син бит күп ирләрнең төштәге фантазия. Анастасия. Абдулфат абай, безнең дә чыгышларда булды бит инде итагатьле, саф хисле юмор. Тукайлар турында да сөйләдек инде без. Сөйләдегез. Но ул кызык түгел иде. Ә менә Анастасия, Анастасия. Татар мөхитендә син бит революция. Анастасия, Анастасия. Жалко бу номерга 3 минут кына сыя. Анастасия.
Сезнең өчен Татарстанның атказан артисты Данир Сабиров! Бик зур рәхмәт! Хөрмәтле дуслар, беләсезме, бу безнең соңгы сезон булды. Әйдә Шаярт локомотивы алга бара, ә без калабыз үзебезнең тукталышта. Крәшеннәр командасы шулай итеп матур итеп саубуллаштылар. Ә без дәвам итәбез. Музыкаль бәйге, киләсе команда Мәдәният хезмәткәрләре һөнәри берлегенең Проф Кәмит командасы. Каршы алыгыз. Безнең өчен финал ул зур әкият. Шуңа күрә безнең әкиятебезне карап узыгыз. Борын заманда яшәгән ди булган кечкенә генә принцесса Айгөл. Ну, туган чагында кечкенә булган. Көннәрдән бер көнне Айгөлне явыз аждаһа урлап киткән. Һәм аны коткарырга юлга батырларның батыры Баһадир чыккан. Бүтән әкиятне сөйләп бетердем инде. Үзегез карагыз. Туктале! Кайда соң монда принцесса? Кайда монда Баһадир? Бергә бер. Мин сине моны сакларга килдем. Кая соң синең аждаһаң? Аждаһа? Сапаги! Карады. Миңа ярдәм итәсең килсәм дә шул кисәкне ашап бетер әле. Алайса мин точно шартлыйм. Ә бу синең нәрсә? Шит! Пәлеш капкачы дип торам. Пәлеш. Тагын ашысы килде. Сине бит әтиең көтә. Әти дисеңме? Әйе. Китте алайса. Шулай иттереп ике гашыйк кайтыр юлга чыкканнар. Юлларында җырлы моңлы урман аша узганнар. Мин дә сызгыра белмим. Мин дә җырлый белмим. Шамил. Карале монарга. Эш пешмакка ашаган. Әйдә тизрәк кайтабыз. Ашысы килә. Кызым кайткан. Сәлам әти. Әти, бу Шамил. Без тиздән өйләнешәбез. Без бит аны Алиэкспресста заказ бирдек. Кирәк размеры кайтмады. Богатырлар кибетенә барганым, сдачага бирделәр аны. Кызым, беләсең килсә, ул бит сине акча өчен коткарырга барды. Мә акчаны, шабашник. Акча? Мин бит сине мине чынлап торып яратасың дип торам. Бар югал күземнән күрәсем килми сине башка. Кызым. Хәзер инде соң нишләргә, синсез байлык миңа нигә? Мин иң төпкә төшәмен, әгер җигә. Шамил! Анда аждаһаның анасы килгән. Баласы өчен уч ала. Сарайларны яндыра. Айгөл шунда калды. Аны коткарырга кирәк. Әйе! Шамил анда түгел, ул тегендә. Айгөл! Мин сине саклыйм. Нәрсә? Мине коткарырга барасыңмы? Әйе, сине коткарырга килдем. Миңа байлыкта бер нәрсә дә кирәкми. Мин бит сине яратам. Шамил! Татарстанның атказанган артисты Шамил Галиев һәм Проф Кәмит җыелма командасы. Рәхмәт! Зур рәхмәт, Проф Кәмит! Дәвам итәбез. Музыкаль йолдызлы номер. Киләсе команда Тукай районы җыелма командасы. Каршы алыгыз! Дуслар,
Біз шақырған Йылдыз қызғанышқа қаршы келе алмады. Қадірлі жюри, бізге ярдәм етсәгіз, әйбәт болар еді. Илназ, яраймыз сіздің сахнеге. Әфәрин Илназ, көрініп тұра, әзірләніп келген өзінің музыкасы білән. Рәхимет. Йылдыз өзі білән музыкаль инструментларда алып келерге тиеші. Шуңа күрә инструментлар уйланма булачак. Күз алдына китерегез музыкаль мәктәптә булган хәл. Хәерле иртә укучылар. Исәнмесез Зәмзәмия? Зум-зум гына. Ой, Ранис, бишлегә бик нык омтыла, минем иң тырыш укучы. Ә кемгәдер мин искә төшерәм. Бүген Ширекнең экзамены булачак. Ничек бирерсез микән белмим. Ярар. Уен коралы бүген бездә гитара. Һәм инде ишегезне әзерләдегезме? Ой, Ранис, минем тырыш укучы, медалист. Әйдә башлай инде. Тыңлап җибәрербез. Әфәрин, Ранис, утыр, әлбәттә сиңа 5-ле, утыр улым, молодец, әфәрин. Илназ, синең чиратың инде әйдә, уен коралын гитараны кулыңа ал, һәм инде ишеңне безгә күрсәт. Әстәгъфирулла. Менә 5 ел укып, АМ-ДМ аккордларын баса алмады инде. Илназ, кулларыңны сус, күрсәт әле кулларыңны. Юк, туры икән. Бәлки гитарада бөтен проблема, грифта менә, бәлки менә тагын уен коралы бар, менә курайда уйнап кара әле. Илназ, тукта инде, тукта. Курайны әйләндереп уйна инде менә бunda. Әйдә әле. Карагыз әле, дуслар. 5 ел гитарага укыган, менә нинди талант югала бит. Исәнмесез Зәмзәмия Так, Зарипов! Тагын соңга калдыңмы? Гафу итегез, кырсаң буламы? Нинди кырсаң була? Соңга калучылар өчен минем нинди җәза беләсеңме? Беләм. 20 приседание. Беләм инде. 2 капшыга. 1, 2. Ярар, аннарысы бетересең, утар. Кадерле укучылар, һәрбез инде хәзер безнең Зум-зумулна, сәлам. Габделхайфай Кораевич. Сәлам. Миңа бер кишле малай кирәк иде. Кишле малай? Менә Илназ Сафиуллин. Кишле дим. Алайса Зарипов әлбәттә. Зарипов кирәк. Салабызмы? Безнең экзаменның темасы гитара һәм җырлау. Илназ, бас, һәм инде үзеңнең гитарыңда үз җырыңны безгә тәбрик ит. Рамил, анда шипы. Нәрсә булды? Анда Йылдыз килде. Йылдыз килде? Әйе, миңа нишләргә? Сың Илназ җырлый. Ярар, хәзер. Дуслар, нинди генә авыр вакытлар булмасын. Әйдә шаяртта шын дуслар ярдәмгә килә. Сезнең алкышлар Илназ Сафиуллин. Мин яратам сине. Килгәч чыктым инде. Тукай җыелма командасы. Илназ Сафиуллин, Булат Нигъмәтуллин. Рәхмәт, дуслар. Молодец, Илназ Сафиуллин. Импровизация. Шәп бит синдә дә импровизация. Тукайларга зур рәхмәт.
Жанатарлар уянабыз, әйе. Дәвам итәбез. Киләсе йолдызлы музыкаль номер белән Яршаллыдан килделәр. Чылны Бройлер командасы каршы алыгыз. Үзебезнең музыкаль чыгышыбызда без Иван Дурак һәм Соры бүре турында әкият күрсәтергә булдык. Шык монда хайван! Кая качты? Ни кычкырасың син? Ого! Сөйләшә торган бүре? Ого, айнык башкорт. Исемең ничек? Иван Дурак? Нигә дурак? Ну мин февральдә бөтен рубльләрне долларга алыштырган идем. Чыннан да дурак. Яра, нәрсә эшләп йөрисең син монда? Кемдер минем кәләшне урлады. Аны табарга булыш әле миңа. Ярар, булышам сиңа. Туктале. Монда картлык исе килә. Мин бу ис белән бары тик 2 кешене генә беләм. Ужау Чакиров жюрida утыра. Димәк бу Кащей. Алайса киттек тизрәк. Менә бу йомгак безне Кащей янына барачак. Маршрут построен. Киттек Кащейны эзләргә, аның янына киләбез тиздән. Киттек Кащейны эзләргә, кача алмас ул сөяк бүредән. Карале, нинди сасы, куркыныч һәм караңгы урын. Бу Менделеевск безгә дальше. Менә аның йорты. Иван, бәлки кермәбез. Минем күңелем начарлык сизә. Әйдә керәбез, анда кызык бугай. Әйдә. Кащей урлады, йортында бикләп куйды. Батырым әйтсин кайда, монда юк кайнар су әбәтрәф урамда. Малай на белом барсе, малай на белом барсе. Кил инде син минем яныма, малай на белом барсе, малай на белом барсе. Принц урынына кирәк син миңа, малай на белом барсе. Зинхар өчен бүтән җырлама. Булай да баш авырта. Алайса җибәр мине. Юк, мин озак эзләдем үземә идеал хатын. Әйдә шаяртта хатын эзләргә. Син нәрсә Илназ Сафиуллин мәллә? Күп сөйләшмә. Ул каядыр монда. Сез нәрсә ахырасыз? Син нигә шәре йөрисең? Бәтәш, мин бит сөяктән генә торам. Син штан булса да киенде. А то бит аппетитны уятасың, зараза. Кащей, кара, малай на белом барсе мине коткарырга килгән. Сез мине бер качан да үтерә алмаячаксыз. Минем үлем. Әнә шунда. Әнә күкәй эчендә. Сез аны бер качан да таба алмыйсыз. Ай, күкәй. Әнә күкәй эчендә. Вообще-то без Чылны Бройлерда эшлибез. Рәхмәт, птеродактиль. Җит инде. Всё, сиңа конец. Килегез әле яныма. Күземә ниндер яктылык күренә. Юк, бу Венерага ни уелмая. Сүз миңа бир. 9 октябрь көнне Ленинның концертына шолага килергә. Сез нәрсә миңа карыйсыз? ТНВда реклама күпме торганын белмисезме әллә? Менә шулай безнең дуслар Ленинны Кащей кулыннан коткардылар. Җиңдек, җиңдек, җиңдек Кащейны бергә без. Бүтән бер качан күрмибез аны. Җиңдек, җиңдек, җиңдек Кащейны бергә без. Әйдә шаяртны җиңәсе калды. Сезнең өчен Ленин чыгыш ясады. Һәм Чылны Бройлер. Рәхмәт. Рәхмәт дуслар. Алкышлар. Әйе, рәхмәт, рәхмәт. Дәвам итәбез. Киләсе музыкаль номер, йолдызлы музыкаль номер Октаныш районыннан Нәмәкәй командасы. Каршы алыгыз. Миңа ошады. Мне очень понравился. Ну, 15 лет мальчику. Венера хатымна, миңа 18. Хөрмәт, Венер,
Мин Туктали, Илмир. Сен былай айттырып хәзер Моргенштернга яңа җыр язачаксың бит. Нәрсә эшләмәкче буласың син, ә? Минем Венера хатымнага мәхәббәтемне белдерәсем килә. Мин күпме түздем. Хәзер инде сезон да бетеп килә. Без башка күрешмәскә мөмкинбез. Сиңа иде Илмир, без сиңа ярдәм итәбез. Тәк бер тезеңә тиздән. Менә сиңа чәчәк, күзенә генә карап тор, аңладыңмы? Тәк Рузилә сәйдә җырчы тап. Кая мин сиңа җырчы табыйм? Син бүген сәхнә арты тулы җырчы бит инде. Тәк, сез барыгыз әзер торыгыз. Тәк. Рузилә сызракны таба алмыйдыңмы ни? Әйдәгез, гүзәл апа, җырлагыз. Тәк, җыр китте. Аха. Мәхәббәт атмосферасы булсын өчен безгә кирәк. Мәхәббәт аркасы, апчыгыз арканы. Арка. Неме бу? Соң мәхәббәт аркысы. Каян алдыгыз сез моны? Анда юлның тиягында дарухана ачалар, шуннан алдым. Барыгыз ашып китегез. Ничек Данияр килеп чыгамы? Чыга Илмир, барысы да яхшы. Күзенә генә кара, Илмир. Тек. Мәхәббәтнең символы. Мәхәббәт күгәрченнәре, апчыгыз күгәрченнәрне. Нәрсә бу? Дусларым сатса. Бара ашып кит моннан. Нинди чыкты монда? Бу мәхәббәт исе, Илмир, мәхәббәт исе. Күзенә генә кара, Илмир. Тек, точно, мәхәббәт тарихы, мәхәббәт тарихы. Монда Илмир һәм Венера апа. Венера апа һәм Илмир. Илмирлар һәм Венера апа. Венера апа һәм Илмира. Әйбәт. Ничек Данияр анда яхшымы? Барысы да яхшы. Аңа шул көлеп утыра, Илмир. Күзенә генә кара, тек. Аха, уктан ата торган Купидон кирәк, Купидон. Кирәк елмайып. Неме бу? Соң авылдан нәрсә таптым алып килдем. Тавыклар кайда? Менә. Бара ашып кит моннан. Буламы инде Данияр? Була, Илмир, барысы да яхшы. Тек. Аха, плакатлар, апчыз плакатларны. Әйбәт, тек. Романтический ужин, өстәл. Аха, әйбәт, барысы да әйбәт. Неме бу? Илмир, син ник кычкырасың? Әле безнең өстән кыйыла торган роза таҗлары калды. Гафу итегез, анда роза таҗлары машинасы ватылган. Шулаймы? Тут микрофонна все бетте сезгә. Илмир! Венера хатымна, мин сезне башка яратмыйм. Кирәктерләргә янарга. Кирәк җанда көч табарга. Кирәк елмайып. Хөрмәтле дуслар, безнең бу номер белән шуны әйтәс килгән иде. Әгәр дә сезнең бер яхшылык эшләсәгез килә икән, ут шу үзегезгә генә ышанырга. Это точно. Кирәк җанда көч табарга. Кирәк елмайып дәшәргә. Тормышны яратып, җанда атып яшәргә. Рахмат әйтәс килә артист кызларыбызга, Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразовага. Һәм дә инде Рәсәйнең халык артисты Венера Ганиевага. Сезнең белән сезон буе нәмәкәйләр иде. Рахмат. Девам итәбез. Шуна бекендә тәмамлыйбыз. Соңгы бәйгене Зәй районы Зәй әбисе командасы белән каршы алыгыз. Кызлар,
Безнең соңгы уен. Саубуллашырга кирәк. Эй, кызлар, ничә ел уйныйбыз бит инде без монда. Мине лично Җәүит Шакиров үзе таный башлады. Өйгә кайткач да үгез танымый. Монда яшьләр белән оралашкач, әбиләр янында бөтенләй дә кызык түгел. Лузерлар бит алар. Хайып өчен генә хит итеп утыралар. Клава Кокуны да белмиләр. Кем соң ул? Эй, син дә инде кеше янында поставлять итмә инде. Кызлар, мин командалар белән гостиницада яшәгән чакны сагынырмын инде. Анда бит минем жарты җаным, жарты тәнем калды. Ярар инде миңнегел. Теш протезларыңны кайтканда кирип алырбыз. Шунда бит инде алар, стаканда. Кызлар, әйдәгез әле истәлек өчен метрода бер җөреп кайтыйк әле уеннан соң. Анда миңа шундый ошады. Ошамыйча, улыгайган сайын кешене җир астына таба тарта бит. Кызлар, менә бүген 6 команданың 5-се җиңеләчәк. Яшьләр бит әле алар. Борчылырлар инде. Еларлар. Әйе. Амин, амин. Ей, җитте миде сезгә? Булай моңсуланып торып килешәм бүген. Әйдәгез, там бер мәртәбә бу залны разбомбик! Алайса каршы алыгыз! Зәйп Бесәйе! Карт кешенең абитансын килә йокы, сәгать сайын шәй эчәсе килә төлке. Боук аягын бәйләп күршеләргә шаба, күрше шал, шулт, аны шала. Сондыкта әби бабайдан бүтін пенсиясын қошыра. Bir минем акчаны дип әби аңа бакыра. Әби bir 5000-лекне 10-лыкларга баклата. Бу бит садака. Балам бәлешен кемнәр иснәгән, әйтегез, хей! Бәби белән йоклап, тешләрен кыйган, әйтегез, хей! Әйтегез, хей! Әби бәдрәфкәгә җитте турап куйган! Бу бит кумган стайл. Бу бит кумган стайл. Хоп, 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 хоп. Бу бит кумган стайл. Хей! Секси әби, хоп, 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 хоп. Бабайга күз кыса. Хей! Секси әби, хоп, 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 хоп. Бабайны кыздыра. Бу әби. Һәм менә бу әби. Бакчаларын шук баса да чыгып утамый. Ә менә бу әби, менә бу начар әби. Оныкларын эшләтә дә акчасын бирми. Җәй әбисе стайл. Хөрмәтле дуслар, сезнең белән 3 ел буе сезне сәхнәдән күлдереп, күңелегезне күргән Җәй әбисе командасы һәм Рафис Атакас. Сирин Бәйрәмов. Рәхмәт сезгә. Әйе, дуслар, моның белән 4-нче бәйге, моның белән уен тәмам. Әйдәгез, көчле алкышлар белән каршы алабыз барлык командаларны сәхнәдә. Сәхнәгә командалар, чыгыз әле зинһар өчен. Менә шундый финал, дуслар. Беренче булып сәхнәгә чыктылар Керәшеннәр җыелма командасы. Биш елмая торган смайл. Аннары чыктылар Проф Камит командасы. Биш елмая торган смайл. Оннан соң Тукай районы җыелма командасы.
Аннары Шоллыдан Чылны Бройлер командасы. Аннары Октаныштан Немекей командасы булды. Һәм тамамлады Зәй районунан Зәй әбисе командасы. Берничә сүз бәлкем башла. Білесізме, бүтін фикірлерні, уйларны әлі башқа сыйдырып болмай. Дұрысын әйткәндә, шын дегенде финал. Финал ул күчле булырга тиеш, дәртле булырга тиеш һәм сез барыгызда чемпион булырга лайыклылар. Шул, һәм инде менә соңгы турга килгәндә, йолдызлар белән бүтін бүген катнашкан, сезгә ярдәм иткән, вакытларын бөліп берген, вакытларын сезгә, сезнең өчен сарыф иткән йолдызларга, артистларга айрым алкышлар бирик, дуслар. Вакыт табып, шынлап. Һәм беләсезме, бүгенге уен бик авыр уен. Авыр уен нәкъ менә безнең өчен, жюри әгъзалары өчен. Шынлап. Менә без бүген шундый рәхәтлек алдык. Дөрестән дә күз яшьләре ул күргәндә чыккан шул инде бик зур без алдык үзебезгә шундый эмоциональ көч алдык. Рәхмәт сезгә. Очрашканчыга кадәр әле уеннар дәвам итә алга таба. Сезгә рәхмәт барыгызга да за профессионализм, за әйтегендә актерлык сәләтегез өчен сез бик уңган кешеләр барыгызда үз өлкәгездә менә бу өлкәдә айрыша инде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Венера Хатуны. Җәвит абый. Бик зур рәхмәт, яшьләр, өлкәннәр. Менә бергезе дә айырып мактыйсы да килми, хурлыйсы да килми. Менә дәртләндереп рәхмәт кенә әйтәсе килә. Менә барыгызга да хезмәтегез өчен, тырышлыгыгыз өчен. Менә өлкән апалар инде, мин апалар дип сөйләшәм, ярыймы? Шунда да сезнең чыгышыгызда бүген үткән сезонда финал ярышларында тагын нәрсә күрсәтерләр икән, нәрсә белән шаккаттырырлар икән дип уйлап утыралар. Менә бүген тагын да көчлерәк, тагын да менә Айваз белән сөйләшеп утырабыз. Менә тагын бер башка югары, барыгызда. Зур рәхмәт, чөнки монда бит шушы эш белән генә шөгыльләнгән кешеләр түгел, төрле профессия кешеләр бар. Вакыт табып, вакытларыгызны кызганмыйча, менә шушы җаныгыз, тәнегез белән шушылай тырышып эшләүнең нәтиҗәсе бүген безнең алда күренде. Зур итеп рәхмәт. Киләчәктә дә очрашырга язсын, уңышлар барыгызга да. Яратам КВНны. Рәхмәт, Җәвит абый. Айваз. Сиңа сүз. Шуннан да барлык команда монда җиңгә лайык. Барлык команда әлеге матур бәйрәмне тагы да көчле итәргә зур көч куйды. Әйтеп узарга кирәк, мин һәрбер уенны күргән кеше буларак әйтәләм. Бу финал, менә барлык финалларның финалы. Әйдәгез, дуслар, күчәбез. Церемония награждения безнең сәхнәгә чакырыла. Беренчедән микрофон, әлбәттә. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Сөлейманов Тимур Җәүдәт улы һәм Илшат Юнысович Аминов. Рәхим итегез. 16 елмая торган Смайл. 3-нче урын 3 команда яулады. Ул да булса, юк, чынлап, менә шулай язылган монда. Профкомит. Чылны Бройлер. Һәм Тукай җыелма командасы. Һәрбер командадан бәлкем капитаннар чыгып, берәр профкомит. Ул медальләр 3 командага иде, ярый. Киләсе командалар моңсуланып китте. Шулай ук 3-нче урын Чылны Бройлер.
Шулай ук 3-нче урын Тукай җыелма командасы. Икенче урын 18 елмая торган Смайл. Нәмәкәй, Актаныш. Бүтін команда шықса да боласыз, бір генә команда икенче урын яуладыгыз. Юк, бүтіннәй, алар біреу генә, бір генә команда. Хәзер инде интрига юк, минемчә. Беренче урын чемпионнар 20-шәр елмая торган Смайл, Керәшеннәр һәм Зәй әбисе. Һәм беренче урын яулаган командага 100,000 сум. Дөрестән дә күп сүз әйтелде сезнең хезмәтегез турында. Чын-чынлап зур эш һәм зур бәйрәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Кем сәхнәдә, кемдер хәзер җан ата сезнең өчен Актанышта, Тукай районында, башка районнарда, чөнки ул чыннан да зур хезмәт һәм зур эш. Аның өчен сезгә бик зур рәхмәт һәм залга да бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, җан атканы өчен, чөнки ул көч, куәт, дәрт менә шулай итеп җыела һәм аннары зур яңа уңышларга сіз ирешә аласыз, яңадан монда килеп безне шатландырасыз. Ләкин минем тагын бер командага рәхмәт әйтәсем килә. Ул Рамил Агдеев командасы. Чөнки менә шул эшнең, шул хәрәкәтнең, Айвас әйткәнчә, шул планетаның барыбер бар, аны әйләндереп тора торган кеше, аның движок, әйдәп баручысы, әйдәманы, ул Рамил. Рамил, син кайда? Менә Рамил, әйдәгез, аны алкышлыйк. Бик зур рәхмәт. Шулай ук алга таба да бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Афәрин. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт, эшли башлады. Моның белән, дуслар, безнең финалыбыз тәмам. Бу елны 2 чемпион Керәшеннәр һәм Зәй әбисе. Моның белән уен тәмам, дуслар. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, зур рәхмәт безне караганыгыз өчен, зур рәхмәт көлгән өчен, алкышлаган өчен, зур рәхмәт уйнаган өчен, зур рәхмәт барчагызга да. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!